Сәлем дуслар, тагын бер атна күз ачып йомганчы үтте дә китте. Вәгъдә биргәнчә мин Илмир Ямалов сезне Мәйдан каналында янәдән сәламлыйм. Сез лаеклы хит тапшыруын карыйсыз һәм бүгенге чыгарылышны ахырына кадәр карарга киңәш итәм. Чөнки бүген, нәкъ бүген, апрель айы җиңүчесе билгеле булачак. Киттек дуслар. Гөлсирин Абдуллинның әти әни дигән өр яңа җыры дөнья күрде. Шул айдан Гөлсиринның әти әнисе турында сорашырга булдык. Әтием Мамадыш егете, клуб мөдире, әнием Перим кызы хореограф. Без һәр вакыт гаилә белән төрле бәйгеләрдә чыгыш ясадык, хәтта чит төбәкләргә дә бара идек. Мин иҗади, җырлы-моңлы гаиләдә үстем диде Гөлсирин. Булсаң да сен меннән еракларда, жанда яши улы мәхәббәт. Көчләр биргән өчен яшәүләргә, җаным сиңа укыйм мең рәхмәт. Син яшәгән ятан күзем алдым, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җирне. Син яшәгән ятан күзем алдым, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җирне. Тоям синең җылы карашыңны, аерса да безне чакрымнар. Һәрбер сүзең назлап дәшүләрең, йөрәгемә җанга якыннар. Син яшәгән ятан күзем алдым, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җирне. Тыңла син җирне, матур исемеңне йөрәгемә сырлап яздым булмас бетереп, өзелеп сагынам янам утларыңда, күңелемдә сөю мәңгелек. Син яшәгән ятан күзем алдым, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җирне. Син яшәгән ятан күзем алдым, шигырь язам тоеп яшемне, хисләремне сөйлим таң җиленә, кичләр җиткәч тыңла син җирне, кичләр җиткәч тыңла син җирне. Дилә Нигъмәтуллина тамашачыларына яңа җыры белән мактанмакчы булган. Әмма кызганыч уйлаган эшләре барып чыкмаган. Яңа җыр яздырырга дип студияга барган идем, булмады. Тавышым юк, шуңа бик борчылдым. Соңгы вакытта тавышым мине гел уңайсыз хәлгә куя, ә бу мине хафага сала диде. Борчылма Дилә, бар да яхшы булачак. Төшләремдә күрдем бүген сине, яраклардан карап тордың мине, кулларыма кагылдың да киттең, аңламадым тагын нидер әйттең,
күзләреңне, язып куям шундай исемеңне. Карашыңнан әллә нишләп китәм, өзелепләр килгәнеңне көтәм. Күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине йөрәк. Күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине йөрәк. Күз алдымда һаман синең сүрәт, кая барсам анда синең сүрәт, уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине йөрәк. Уйларымда җанда синең сүрәт, сагынмаска мине йөрәк. Җырчы Айлин үзен алып баручы ролендә сынап караган. Мине модага бәйле бер кичәне алып барга чакырдылар. Мәскәү, Сочи, хәтта Дубайдан дәрәҗәле кунаклар бар иде. Матур, якты хис кичерешләр белән кайттым. Алып баруымнан да канәгать калдым, ди Айлин. Менә бит, алып баручылар рәте туллана. Субханаллах. Gözlerinden sinem, derin güllerine özüm, korkmuşa düştüm. Çünkü sinemin özüttem, köşte kullarım, ne karışlarım. Boysundur ağlar, bana yaratıp, kara her vakit. Men sinem, sevgilim olur ben sen kötüm olan. Men sinem, dörtlerim olur ben kıyalandırgan. Men sinem, bir günüm olur ben da görürmen anda kıtke. Yaratıp, duymazlık din yarın bular mı ömürge. Havalarda beznem, yazmışlar kuşulgan inde. Kirge yollar yok, berge bulur vakat җитте. Безне беркемдә, һәм берничектә. Аера алмас, мин булырмын тик бары синеке. Мен синең, сөеклем булырмын син көтеп алган. Мен синең, дүртерең булырмын кыяlandырган. Мен синең, bir günем булырмын да görürmen anda көткә. Yaratıp, duymazlık din yarın bularmın ömürge. Men sinem, söyeklem
Сәлам дуслар! Татар шоу бизнесының табадан төшкән кайнар яңалыклары белән сезне мин Эльвира Шакирова сәламлыйм. Халидә Бигичева Казанга күченә. Салаватның улы сөенечле хәбәр җиткерде. Радик Яруллин мактаулы исемгә лаек булды. Лилия Муллагалиеваның да сөенечле хәбәре бар. Ә хәзер бу яңалыклар турында тулырак. Халидә Бигичева Казанга килгән. Вакытлыча яшәп тору өчен фатирда тапкан. Исәбе Казанда төпләнеп калу. Монда җыр яздыру, аранжировка ясау өчен студиялар күп, музыкантлар да бар. Җырларымны халыкка чыгару бермә-бер җиңелрәк булачак. Театрларга йөрергә, абыем Хайдар Бигичев йөргән урамнардан үтәргә, үз халкым белән бер Казанда кайнарга ниятлим ди җырчы. Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдиновның улы, танылган узышчы Рөстәм Фатхетдинов сөенечле яңалыгы белән уртаклашты. Юк, дуслар, Рөстәм әлегә әти булмады, әмма тиздән Фатхетдиновлар гаиләсе ишәячәк. Ә сөенечле хәбәргә килгәндә, Рөстәм яңа узыш машинасы алган. Audi маркалы тимер атның видеосына ул гаиләбезгә рәхим ит дип язган. Рөстәмне котлыйбыз, яңа җиңүләр телибез. Диджей Радик, ягъни Радик Яруллин, Татарстанның ат казанган артисты дигән мактаулы исемгә лаек булды. Бу вакыйга Рамазан аенда булып узды. Аллаһыга, әти-әниемә, хатыныма һәм Татарстан җитәкчелегенә зур рәхмәт ди Радик. Җырчыны әлеге зур сөенече белән беренчеләрдән булып Россия шоу-бизнесы йолдызы Тимати кутлаган. Шуны да әйтергә кирәк, бу көннәрдә Радик Яруллинның Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән иҗат иткән өр-яңа дуэтлары дөнья күрде. Җырчы Лилия Муллагалиева сөенечле яңалыгы белән уртаклашты. Кызы Эльвина барабанда уйный. Инде беренче рок-концертында куйган. Кызының чыгышын карарга Лилия да барган. Молодец, кызым. Әткәй әйтмешли, дальше больше дип мактады кызын Лилия. Җырчының кызының бу шигыле турында иҗатташ дуслары да хәбәрдар булмаган. Шәп, көтелмәгән хәл. Эльвина ут, менә сиңа мә дип аптыраган да, шаккатканда, сокланган далар. Дуслар, әгәр эстрада дөньясындагы иң кайнар яңалыкларны белергә теләсәгез, Мәйдан каналында шоу-бизнес яңалыкларын карагыз. Иң шәп, иң текә яңалыклар Мәйдан каналында. Ә мин Эльвира Шакирова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Лаеклы хитта күрешербез. Алинә Әхмәтшина яңа җырга клип төшерергә йөри. Нинди җырга, нинди клип дип сорагач, җыр мәхәббәт турында. Ә клип Казанда төшереләчәк диде Алинә. Шуны да әйтергә кирәк, бу атнада Алинә туган көнен билгеләп үтте. Шын күңелдән котлыйбыз, иҗади уңышлар һәм якты киләчәк телебез сиңа Алинәкәй.
Бу атнада Казанда Сөмбел Билалованың концерты гүрләп узды. Танго стилендә яңа җыр җырладым. Моңа кадәр андый рухтагы җырларны башкарганым юк иде әле. Гомумән алганда элегрәк эшләнгән, әмма сәхнәдә җырланмаган җырларым бик күп иде. Концертта аларны да тамашачыма ирештердем ди Сөмбел. Yılmayıp bir külgüne, көңіл гүлгіне, Йөрәккә утлар яқан, ул бі жаным син генә. Очрашулар көткенә, кел дип әйткенә. Матур тормышның юлын минем белән үткенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Уйларым синең янда, йокысыз таңда. Мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы. Татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттеме дип кагыл минем кулыма. Күз алдына китерәсезме? Альберт Вәлиуллин 20 елдан соң янәдән эстрадага кайтты. Кайтты да талантлы башкаруы, үзәк үзгеч җырлары белән шаккаттырды. Бик тиздән тагы 2 җырым чыгачак. Ә хәзер мин Төркиядә ял итәм, илһам чыганагы туплыйм. Кем белә, бәлки тиздән кабат җырлар яза башлармын, диде Альберт. Сезгә посылка? Миңа? Кемнән? Монда язылган картлар йортыннан. Сау булыгыз. Рәхмәт.
Ышкыннар калмаган Кайшандыр дүрлеген ушакының Ялқыны сүреліп югалган Гөмірлер битсинесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпетен Инді мин йөрәгім түрінем Ятыларыны хиш кертемем, юк кертемем Ялгышып адашкан жаннарының Язымышылар бигізелеп парлаган Ни гөмір түзілген бәхетінің Шепілерін түзәрге юл қоймам Гөмірлер битсинесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпетен Инді мин йөрәгім түрінем Ятыларыны хиш кертемем, юк кертемем Sinesiz ötülgen Durmuşlar jaylangan bik küpeten İndi min yüreğim türinem Yatılarını hiç kırtmam, yok kırtmam İndi min yüreğim türinem Yatılarını hiç kırtmam, yok kırtmam Yatılarını hiç kırtmam ВК-га күзәтү сәхифәсенә дә килеп җиттек. Ягъни Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрендәге рәсми төркемдәге язылган кызыклы фикерләргә күзәтү ясыйбыз. Дилә Нигъмәтуллинаның Шәшкәләр җырын куйган идек. Күбесе аны Ольга Бузовага охшаткан. Татар Бузовасы дип язганнар. Ә менә Фәүзия Җәгъфәрова исемле язылышыбыз Диләнең киемен тәнкыйтьләгән. Яшьләренә карап киенмиләр. Ул тәнне нәрсә дип, кемгә дип күрсәтәләр инде. Кәгазьле кәнфит серлерәк бит ди ул. Шулай да, икенче яктан буйсының бар шибәрлектә юк түгел бит. Күрсәтмәслек тә түгел. ВКонтакте төркемендә Илсия Бәдретдинованың нинди җырларын яратасыз дип сорадык. Юригенә бер гомер сагыну, тырбас һәм башка җырларын санаганнар. Мария Алексеева исемле язылышыбыз кызык фикер калдырган. Ул Илсиянең җырларына исем китми, барысы да бер, әмма соңыннан бөтен җырлары да матур дип истәп тә куйган. Гөлсирә Лутфуллина Илсиягә Татарстанның халык артисты исемен бирергә кирәк дип саный. 70 яшьтә түгел, ул исемне чәчәк кебек чакта бирергә кирәк дигән. Дуслар, Мәйданның ВКонтактедагы рәсми төркеменә кушылыгыз. Теге яки бу җыр, артист турында фикерләрегезне языгыз. Кем белә, бәлки нәкъ менә сезнең язган фикер Мәйдан каналының лаеклы хит тапшыруында яңгырар. Бер көнне Ямле төркемендәге кызларның үзара вазифалары ничек бүләм икән дип баш ваттым. Һәм моның турында үзләреннән сорарга булдым. Баксаң, киенү һәм образларны уйлап табу буенча Вероника җаваплы икән.
Альбина вокал дәресләре бирә, оештыру һәм кәгазь эшләре белән шөгыльләнә. Алинә татар телен байыту, репертуарга татар халык җырларын туплау белән шөгыльләнә. Şekine maturdu yılsa da baribir bu dünya katlalı darmış yollarından atlaganda birek edinin köşülü kula kaderler kışım sinene kebek yuşir yüzünde yaradan saklanıp kaygır duvar kızım diye bekten süzünde. Düşlerine şalar düşkende de yaşlık derdi balkı yüzünde merhametli duynak bulup sina aşarga karışan yüzümde. Barışılmasın barday yaxşı bular senin aşana oklarına akıllı sözü bulgan kengeshlerin yürek türlerinde saklarına. Дуслар, менә ышанасызмы, юкмы? Виктор Агапов үз гомерендә бер клип та төшермәгән икән. Әлбәттә, минем дә башка күп кенә артистлар кебек клип төшерәсе килә. Әтием Виталий Агапов язган "Әй шәп тә заманалар" җырына клип төшер идем ди Виктор. Уй хыялларың чынга ашсын. Синнән шәп клиплар көтеп калабыз, Виктор.
Айлар жетсе туған ұяққа тарта сағыш тартамын Ярсу языларын сағынып сарманыма қайтамын Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Назлап искәні жилләріні дә сағышларны таратам Олыма ғашылар сірдәшілерімі шуңа күрә яратам Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Майлар жетсе туған ұяққа тарта сағыш тартамын Сарманымда мен өзімді гүллер болып атамын Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Оппақ туй көлемәгін кисе сарман олыма ғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі саны дұғашылары Сүйі жараны жарлап туймай дәртлі сон дұғашылары Хит парадны Айгөл Закирҗанованың үтә еллар җыры дәвам итә. Айгөл май бәйрәмнәренә булган планнары белән уртаклашты. Авылга кайтам, ниһаять, гаиләмне, улымны күрәм, алар белән бергәләп эшләп, ял итәргә планлаштырам диде. Ялгыш карашына хак сүзләре керде Ятылар бозды безнең араны Миңа гына сөеп баккан күзләр Нигә диеп ятка карады Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дәвалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дәвалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар
Кыланып үтә һәрбер көннең Җитят ярлар синең кочакта Нигә инде мине сайламадың Дөрләп янам кайнар учакта Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дауалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Һәрбер көн сине уйлап узам Таңын арата синсез иртәлләр Йөрәк җавап таба алмый ярсына Араларда безнең киртәлләр Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дауалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дауалар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Сине искә алып кайчагында Сызлап куяр иске яралар Тапшырубызны дәвам итәбез. Бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты минем дустым Айгөл Бариева үзе. Сәлам, Айгөл. Исәннәрбез, сәлам Илмир, сәлам барлык Майдан каналын караучылар. Рәхмәт безнең студияга килгән өчен, шундый кояшлы елмаюларың белән нурландырганың өчен. Дөресен әйткәндә, лайыклы хит тапшыруында синең диеп шундый матур исем астында синең клипың катнаша. Ул клипның эчтәлегенә күчегәле. Гомумән бу җырның тарихы бик кызык. Чөнки бу җырны миңа дустым Лилия Муллагалиева тәкъдим итте. Сез беләсез инде, Лилия безнең хәзер җырчы гына түгел, ул композитор. Шактый гына бик матур, искиткеч матур җырлар дөнья күрде. Аның нәкъ менә аның көе. Һәм инде бу җырда шулай ук Лилия миңа тәкъдим итте, менә тыңлап карале бу җырны дип. Ләкин шигырь авторы билгесез. Һаман да без белмибез кем язган бу искиткеч матур. Бәлки Мәйдан телеканалы аркылы табып та буладыр. Әлбәттә, менә бөтен ышаныч сездә. Мәйдан каналын бик күп кенә кеше карый бит, бәлки шушы шигырьне иҗат итүче дә безне ишетер һәм безгә элемтәгә чыгар. Чөнки һаман да менә искиткеч мәгънәле шигырь, авторы билгесез. Менә бит, табарбыз дип өметләнәм. Хәзер авторын тапкан мизгелдә сорайсы килә геройлар турында. Ул геройлар Кемнәр? Кемнәр? Әйе. Кемнәр? Беләсезме, менә бу җыр ул менә кемдер уйлыйдыр инде, син дип яшәр кешең дип шундый сүзләр бар анда. Син дип яшәр кешең яныгызда булсын һәммәгезнең дә. Ләкин бу төшенчәгә мин теге сөйгән ярларны гына кертмәс идем. Чөнки без дип яшәр кешеләр алар бик күп. Бу төшенчәгә әти-әни дә керә ала. Бу төшенчәгә балалар да керә ала. Дуслар да керә ала бу төшенчәгә. Чөнки син дип яшәрлек кешеләрегез менә яныңызда булса, әлбәттә менә мин бөтен кешегә менә шушы җыр аша шуны теләр идем. Шуңа күрә менә шушы клипта анда сөйгән парлар гына түгел. Анда сез күрәсез, анда дәвәниләр дә бар, дәвәтиләр дә бар, балалар да бар, оныклар белән элемтәне менә дәвәни арасында да бар. Гомумән менә шул син дип яшәр кешеләрегез һәммәгезнең дә булсын инде дип. Димәк, кояшлы Айгөлебездә менә шундый җылы клип вәгъдә итәләр. Ләкин клипка күчкәнчә, синең күптән түгел матур флешка чыкты, ялгышмасам. Әйе. Ул флешкага синең инде җырлар гына түгел, нәрсәләр керә? Әйдә шутлап үтәлең беренче. Беләсеңме, Илмир, бу флешканы чыгару минем күптәнге хыялым иде. Чөнки инде мин менә
Иң беренче кассетам ул 1993 елда чыккан. Бигрәк борынгы дип әйтә Мин вообще динозавр, кай вакыт уйлап куям, неужели шуны хәтле җырлыйм инде мин. Хәзер кеше бармак шытлый башлады, Айгөлгә үзенә ничә яшь микән, ничә ел 30 ел сәхнәдә? җырлыйм инде, менә 30 елдан артык инде, ләкин менә беренче кассета ул вакытта дискларда юк иде. Һәм мин хәтерлим, менә шул кассета чыккач, ул әле теге менә элек безнең базарларда шундый точкалар бар Тезелеп тора, иде. Һәм бөтен базарга тыңлатадыр, яңгыратадыр, менә шул вакытта чыккан Булгандыр кассета чырлар, ул. балалар шушы кассетадан Айгөлнекен генә урлый торган чаклары да булгандыр әле. Әйе, ул кассета бик күп кешеләрдә саклана икән, шуны белдем. Әйе, хәтта шулай, бик нык күңелемә тиде инде шундый факт. Ләкин менә шуларны бөтенесен җыеп, шушы 30 ел дәверендә бик күп дисклар чыкты бит инде, бик күп язмалар чыкты. Бик күп җырлар яздырылды. Шигырьләр, мин бит инде шигырьләрдә укый башладым берничә елдан артык инде, хәзер 5 ел була инде, менә шигърияткә кирип киттем, шигырьләр яздыра башладым. Шулай ук рус телендә дә җырлар бар бит инде минем репертуарымда. Менә әтиемнең, әниемнең язмалары сакланган, алар да бар. Әтием белән дуэтлар җырлаган. Менә шуларны бөтенесен туплап, бер флешка чыгардым да, һәм шуны тамашачы бик тә яратып. Хәзер бит уңайлы, машинага кирдең, флешка тоттың, тыңлыйсың. Рәхәтләндем. Димәк, бу Айгөл Бариеваныкы гына түгел, Айгөл Бариеваның гаиләсе һәм аның иҗаты гомумән ачылган. Чөнки анда бөтен минем дуэтлар кергән. Беләсезме, мин бу флешканы чыгарганда санап киттем, күп минем тормышымда дуэтлар булган икән. Алар бихисап күп. Җиңелрәк әйтергә, кем белән мин җырламадым. Әйбәт. Шуңа күрә анда хәтта Фәрит Хәйруллович белән дә дуэт кергән, анда минем кызым белән, минем улым белән дуэтлар кергән. Шулай ук бөтен эстрадада белән күп Кемне алма? Кемне алма, бөтенесе белән җырлап чыктым бугай инде мин. Шуңа күрә менә алар бөтенесе кергән шул флешка. Аудио язмалар ничә сан дәнә, ничә? Ай. Ялгышмасам 180-гә якын дип мин шулай дип карадым. Анда бит татарча гына түгел, син инде башка телле җырчы буларак бөтен кеше белми бит әле. Әйе, анда русча да бар, андарысын берничә җыр төрекчә дә бар. Шуңа күрә уйлыйм, һәрбер кеше үзенә хуш килә торган табыр дип уйлыйм инде әсәрне. Уртада аның шигырьләре бар, шулай ук Кем җыр тыңларга яратмый, шигырь тыңлап алалар. Әйе, бик күп кеше хәзер шигырьләр тыңларга ярата. Шигырьләр шулай ук ике телдә, рус телендә һәм татар телендә. Менә бит, хәзер бөтен тамашачы сорау бирә, Айгөлнең үзен кайда гастрольләр белән күрергә була дип. Гомумән гастрольләргә чыгара планнарың бармы? Илмир юк. Дөресен әйтәм, гастрольләргә юк. Артист кешене тамашачы күрергә тели Мин бит. дөрес артист түгелдер инде. Мин шуны хәтле минем тормышымда әлегә шундый пауза дип әйтер идем. Миңа менә ничек бар шулай рәхәт. Үз кием белән, үз менә темпым белән барам. Минеме җырлар чыгарам, менә флешка чыгардым, клиплар яздырам әкренләп. Ләкин инде кайтып кермичә, менә шулай чыгып китүләр минем өчен әлегә теләмим әлегә. Синең андый вакытлар булдымы? Булды, андый вакытлар булды инде, булмады түгел, шуңа күрә әйтәм бит. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты, үз җае. Менә хәзер шундый чыр. Кайбер артистлар әйтә, мин тамашачы өчен, мин алар өчен генә яшим, мин аларны күрергә телим. Юк, бар андый артистларга мин сокланам, һәм бары тик соклану хистән кала, миннән хөрмәт бар тагы, чөнки ул бик зур хезмәт. Менә уйлап карагыз, кайтып кермичә өйдә бер точкадан икенче точкага, әле юлда күпме, кая син анда җыклыйсың, нәрсә ашыйсың? Ул нык авыр хезмәт. Мин үземне бик яратам һәм сакларга булдым. Жәллим, саклыйм, чөнки минем әле балалар бар. Шуңа күрә теге үземне бетереп, алай җырырга мин картайганмын инде, наверное, уже. Алай димә, син һаман да яшь. Ләкин гастроль тормышы ул бит барысы да иҗатка кагыла. Үзеңнең иҗатка бәйле нинди хыялың бар, нинди планнарың? Менә дөресәге планга караганда хыял кызыксындыра. Ой, Илмир, менә хәзер без шундый заманада яшибез инде. Нәрсәдер теге зур планнар кырырга без андый заманада яшәмибез хәзер. Без менә бүген бар, Аллага шөкер. Иртәгә бар, Аллага шөкер. То есть әллә нинди глобаль андый планнар төзергә мин төземим хәзер. Мин бер көнлек белән яшим, менә бүген һәм хәзер яшим. Мин живи здесь и сейчас диләр бит әле. Гомумән инде киләсе елга минем бик зур юбилеем планлаштырыла. Алла теләсә исән сау булсак, шуңа инде әкренләп инде уйлый башладым инде, чөнки ул шундый матур дата, теге үткәрмичә дә булмыйдыр инде, ниндидер үзенә күрә теге нәтиҗә ясарга кирәк. Шуңа күрә теге алдан хәстәрләнгән кеше буларак уйлыйсың инде, борчыласың. Шуңа күрә исән сау уздырырга ясын. Инде сабантуйлар, менә шу якын тирәдәге планнар инде ансы сабантуйлар. Менә тамашачылар шунда кисешәбез дип куярга була. Шунда күрешербез, Алла теләсә, сабантуйларда.
тыныч, хылыклы, күзләре янып торучы Айгөл Бариевадан нәтиҗә ясарга була. Үзе көн-төн эшләсә дәген, иҗатта кайнаса дагын, бүгенге көндә үзе өчен, үзең өчен яшәргә кирәк дигән девиз миңа калса тамашачыга шушы фикерне җиткереп, димәк синең клипка күчәсебез килә, Айгөл. Үзең тәкъдир ит әле. Син диеп клипын карыйбыз. Тавыш биргән онытмагыз. Күңелеңдәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кешең күз яшьләре тамган чакта кычып алырлык булсын аның кайнар кочагыннан яшәр өчен көч тусын яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең Шарасыздан баш иелеп тәмам ардым дигәндә тик бер сүзе белән кабат канат куйсын иңнәргә күңлеңдәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кеше яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең Яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең Дуслар, сез дә, без дә түземсезлек белән көтеп алган мизгелләр килеп җитте. Әйдәгез, озакка сузмыйча лаеклы хитның апрель айы җиңүчесен игълан итик. Димәк, күп санлы тавышлар ярдәме белән бу айда Айгөл Бариеваның "Син" диеп җыры җиңү яулады. Айгөлне чын күңелдән җиңү белән котлыйбыз. Алга таба да иҗади уңышлар теләп калабыз. Ә сезнең дуслар, кояшлы якты май бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Май сулышы бәхет, иминлек алып килсен дигән теләктә мин Илмир Ямалов һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән сау буллаша. Мәйдан белән бергә калыгыз.